Яңа шартларда эшләү, шаллы эшмәкәрләре кыенлыклар алдында югалып калмады. Эшчәнлекләрен камилләштерү чараларын күрәләр. Сөт эшкәртү предприятиеләренең берсендә ассортиментны киңәйтергә, Россия төбәкләрендәге тәэмин итүчеләр исемлеген киңәйтергә планлаштыралар. Шын сөттән ясалган эремчек, йогурт, башка ашамлыклар. Көн сайын шаллы сөт эшкәртү заводында 130 тоннадан артык сөт продуктлары җитештерелә. Лабораторияләрдә барлык компонентларның сыйфаты игътибар үзәгендә. Бер анализ өчен 40 минут вакыт кирәк. Аксым, тыгызлык, башка күрсәткечләр билгеләнә. Здесь экспресс-анализаторы, они... Монда экспресс-анализаторлар барысы да җитәрлек төгәлешле. Җитештерү лабораторияләрендә реестрда теркәлгән ГОСТ методикалары буенча анализлар үткәрелә. Ассортиментны киңәйтәләр. Сөт эшкәртүдә яңа бәйданчык булдырыла. Яңа савылган сөтне Тукай, Сарман, Зәй республиканың башка районнарыннан китерәләр. Әзер продукт тагын линияда тикшерелә, аннары складта сайлап алына. Таләпләр шундый, катгый контрольдә тотыла. Кайбер компонентлар әлегә чит илнеке. Аларны үз илебездә җитештерелгән товарларга алмаштырырга, ашамлыкларны Россия төбәкләрендә таратырга җыеналар. Фарис Мөхәммәтов, Валентина Васильева, Татарстан яңалыклары, Чаллы.